вакцинацияга келдим. Әсхат Мутыйгуллин бүген беренче прививкасын ясатмакчы. Бары шулай гына бу зәхмәттән котылып булачак ди. 75 яшьтә ул. Отлично, бернинди измененияләр юклыгы, бик яхшы. Ясадылар, менә шахта күп вакыт үтте, ярты саат үткәннәр булай. Что ясаганнар, что юк, белмим дә, сизмим дә. Аның белән бергә бүген тормыш иптәше Марселеза Мутыйгуллина да ясата. Узган атнада участок табибы аша язылганнар. Сокланабыз инде, сокланабыз. Бер кашан маскасыз йөргәнебез юк. Барабыз инде, клубка йөрергә туры килә. Бала чагалар белән бергә, ну, кирәк дип уйлыйбыз инде. Здравствуйте. У меня повторная вакцинация. Виталий Охотин таксида эшли. Хатыны балалар табибы. Беренче вакцинаны әле декабрь язагында ук ясаталар. Бүген икенчесен куйдыралар. Чөнки мин балалар арасында эшлим. Балалар ширлиләр. Коронавирусный инфекция юк дип әйтергә мөмкинлек юк. Алар ширлиләр, куркынычлык и бар. Вакцина ясар алдыннан пациентны табиб карап чыга. Кан басымын, тән температурасын үлчиләр, йөрәген тикшерәләр, үпкәләрен тыңлап карыйлар һәм бар тик оннан соң гына прививка ясыйлар. Һәм моңа нибары 10 минут вакыт китә. Одним из требований вакцинации является... Вакцина ясатырга килүченең 14 көн эчендә ковидлы кеше белән элемтәдә булмавы мөһим. Ни өчен 14 көн? Чөнки бу инкубация вакыты. Республиканың район башлыклары арасында иң беренче булып Әлмәттән Тимур Ногманов та прививка ясатты. Бу хакта ул үзенең Instagram битендә җиткерде. Точно могу сказать, что витамин мне не вкололи. Ну и тем более это не смешно, я бы не стал так шутить, я по-настоящему привился. Вакцинаны алдан язылып кына ясыйлар. Язылыр өчен үз торган җирегездәге үзәк хастаханәгә шалтыратырга мөмкин. Дәүләт хезмәтләре сайтында гариза калдырырга, я участок табибы аша хәбәр итәргә. Халыкка җайлы булсын өчен Кукмарада яңа алым керткәннәр. Район хастаханәсенең Instagram бите аша язылалар. Чаллының 6-нчы сыргауханәсендә WhatsApp аша үзең турында мәгълүмат җибәрергә була. Республикада хәзер вакцина ясар өчен 57 пункт эшли. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.